birinchi miniatюраларыгызны хәтерлисезме? Хәтерләсәгез, ул нәрсә турындайды? Мин әле сәхнәгә чыгып сүздә эндәшмәдем, халык инде Көлә башлады. Кул чабып, алкышлап каршы алды. Менә Шишендердик дәрестән, аның жабыклыгы. Дистәләгән еллар буе үзегезнең йөзегезне, исемегезне ничек саклыйсыз? Бу авыр биреләме? Без теге идеясын алабыз да инде, үзебезчә үзгәртәбез теге. Аннан соң еш кына мондый сүзләр ишетергә туры килә. Татар юморы ул күбрәк рус телендәге мәзәкләрне тәрҗемә итү. Ничек уйлыйсыз, бу сүзләрдә хаклык бармы? гади сүз белән язылган шигырь, гади сүз белән эшләнгән җыр җиңелрәк барып чыга. Безнең миниатюраларда нәкъ шулай. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Шушы көннәрдә Казаныбызда юмор учагы гөрли дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Мунча ташы Татар эстрада театры шәһәрбез халкына күтәренке кәеф бүләк итә. Без дә форсаттан файдаланып, аларны тапшыруыбызга чакырга булдык. Кунакларыбыз Татарстанның ат казанган артистлары Илгиз Гөлфанов һәм Рөстәм Хәсәнов. Хәерле көн, исәнмесез егетләр, ничек кәефләрегез? Исәннәрмесез? Бик әйбәт кәеф. Biz инде күбрәк кичкә халыкның кәефен күтәрергә план. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, барыгызга да кайнар сәлам. Казан сезне ничек каршы алды? Һәр вакыт ачык йөз белән, кылач белән, Аллага шөкер, тамашачы бик җылы кабул итте. Рәхмәтлебез барысына да. Шуннан да миңа калса башкача була да алмый торгандыр. Без дә сезне студиябездә күрүебезгә ихлашат, рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 532 55. Егетләр, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле. Мунча ташы театрының тарихы һәм аның иҗат юлы белән танышып үтик әле. Игътибар экранга. Мунча ташы театры 1980 елның 1 апрелендә үзенең беренче тамашасын куйганнан соң барлыкка килгән дип санала. Ул вакытта аның исеме Шаяннар тапкырлар мәҗлесе дип аталса, соңрак Шаяннар тапкырлар театры дип йөртелә башлый. Инде Мунча темасына тамаша ясагач, театрның беренче җитәкчесе, баштап җибәрүчесе Шәмси Закиров һәм Фәрит Җәләев күренекле артист Салих Төхфәтуллин бу тамашага Мунча ташы исемен бирәләр. Шушы тамашаны авылларда, район үзәкләрендә куя башлагач, тамашачылар Мунча ташы килә дип исем ябыштырып куялар. Бу исем артистларның үзләренә дә ошый, халык күңеленә дә хуш килә. Театрның репертуары үз эшенә салгын караучы, ваемсыз эреле вакыт түрәләрне Мунча ташыдай кызу сатир аша арт сабагы нукта. Көндәлек тормышта очраган гыйбрәтле хәлләр, кимчелекләргә юмор аша төртеп күрсәтә. Инде 42 ел дәвамында Мунча ташы Татар эстрада театры дип атала. Татар юморының үрнәге булып тора. Тугры тамашачысы тулы заллар, дәррәү алкышлар белән аларның һәр тамашасын көтеп кала. Шуннан да Мунча ташы театры татар юмор сәнгатенең иң популяр коллективы. Килешәсездер бит егетләр? Бу шуннан да шулай. Тамашачылар дәлилләп тора. Менә әйтеп үтегез әле, сез бүгенге көндә театрда ничәнче елыгызны эшлисез? Мин 2006да килгән идем. Димәк, 15 ел җырдым, 16 сезон дип әйтсәң дә була инде. Шул Алабуга мәдәният агарту училищесыннан соң Исемнәре дә тәңгәл килеп тора. Тәңгәл килә мәдәни агарту. Тапшыруына килдек. Менә шул 16 ел инде. Дөресен әйткәндә, Алабуганы бетердем дә һәм монда Мунча ташына эләктем. Ә сез? Мин 2008 елда эләктем шушы коллективка. Аллага шөкер, инде ничә еллар бергә матур гына эшләп барабыз. Бик рәхмәтлемен, бигрәк тә рәхмәтлемен Татарстанда яшәүче тамашачыларга беренче көннән күтәреп алдылар, яраттылар. Бик нык рәхмәтлемен коллективка. Әлхәмдүлилләх, бик әйбәт кенә эшләп барабыз. Аллага шөкер. Егетләр, әмнә беренче миниатюраларыгызны хәтерлисезме? Хәтерләсәгез, ул нәрсә турында иде? Минем егетләр белән беренче миниатюра ул шахматист миниатюрасы иде. Аны менә курка гына җитәкчебез белән, егетләр белән ясаган идек. Концертыбызның соңгы өлешендә генә соңгы номерлар итеп куеп караган идек.
Мен әлі сәхнәгә чыгып сүздә эндәшмәдем. Халык инде Көлә башлады. Кул чабып, алкышлап каршы алды. Менә шуннан баш. Şişendirdik deristen anın jabıklığı. Tege İskender abi etmişi kıyaş görünenin arkalı. Küp mü kıynadı ol bizi sahneden fisulan ikimizdik. Her ne o zağında suğay ikimiz de zalga şalt sahnege ovayıp. Яратып кына инде. Bizden ilk birinci İskender abi bilen biznesmen degen minyatürde katnaşkan men. Anda İskender abi bizim qaz satay, yol qazlarını bekitli jaratay İskender abi. Şuna minyatür yasadık. Hem studentlar professorga egzamin bere. Birinci yılını iki minyatürde katnaşkan Ne şul? Demek халык şundan sizni kabul etip aldı şöyle. Yok biz anlasın bir sezon anlasın Enfis bilen Scanword degen minyatür yasagan ya. Ansı eybettirek ikimiz gene oynadık. Anda indi nişiktir ответственность kübregi bu minyatürde. Zamança yaşlar şey ol vakitte o tercüme bilen işlengen nomer idi. Менә юмор өлкәсе бит инде ул иң четерекле өлкәләрнең берсе. Теләсә кемне җырларга өйрәтеп була дип әйтәләр, ә менә юморга өйрәтеп булмый дип әйтәләр. Менә ничек уйлыйсыз, егетләр, мунча ташына эләгү өчен, анда эшләү өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Менің уйлауымша, шыннан да дұрыс әйтәсез, ол табиғи Аллахтан берілген болса, юмор хисе жеңіл эшләргә. Анда ләкин күп әйбер теге таланттан гына да түгел бит. Тырышлык белән кирәк эшләргә һәм бигрәк тә менә коллектив белән бер уртак фикергә килеп, бер волнада дигәндәй барсаң, эш жеңел бара. Безнең театрыбызның шушы үзенчәлеге озын тормышы шуңардадыр инде. Бер-беребезне аңлап, бер-беребезне теге сәхнәдә поддерживать итеп эшләп баруыбызның төп сире шуңардадыр инде. Дуслыкта һәм татулыкта шулай бит. Һәм теге театрда да кемнәрне алма түгел шушы нигә генә укымаган бит ул. Аллаһтан бирелгән инде табигый талант, сәләт дигәндән безнең Әнфис Калимуллин театрыбыз артисты инде ул һәр вакытта әйтә, мин хыялланайм рәссам булырга ди. Тик ул бирелмәгән миңа ди. Менә мин үзем безнең театрыбызның композиторы Рамил Асхадуллинга подражайтым дөресрәк әйткәндә. Чөнки композитор булуы 7 нотада җыр ясау минем өчен ул бик нык авырлыктыр инде. Илһам килә дип сөйләр бит инде. Тик сәләт бирелмәсә ул булмый бит инде. Юморда да нәкъ шулай ук үзебез юморист булган төгәл генә җавап әйтә алмыйбыз бит инде. Шул. Ondan sonra менә академия театры артистларына да иң авыр жанр нинди дип сорагач, алар бер тавыштан комедия дип җавап бирә. Шулай бит? Һәм менә сезгә шуннан чыгып сорау бирәсем килә. Менә сез бит инде дистәләгән еллар сез бары тик юмор һәм сатира өлкәсендә, юнәлешендә эшлисез. Менә дистәләгән еллар буе үзегезнең йөзегезне, исемегезне ничек саклыйсыз? Бу авыр биреләме? Yıllarını sorağında ol 10 yıldan artık da bulgan ekan. No, bizning şeyga aytmagан endi. Allohga shukr tegi zamana o'zgarsa da baribir yumor bor bit endi. Yumor bor. Biz uni kuzatib turamiz. Har yildan endi yangi tomoshalar ishlarga tirishamiz. Bir-birimizga yordam etib, bir-birimizga esga tushirib, mana shunday voqea bo'ldi bita, shunday ebir ko'rdim al deb. Shunga tegi bir komanda bo'lgaч ishlarga jengilroq. Ayrim şahıs bulsak, ayrim bir o'zimizgina sonni konsert bilan yurgan bo'lsa, onda ko'p material jeyib bitirga kerak. Oy, mana butenlarga men shoq qotam. Biz etin ko'proq xalqdan olamiz, tege bizni endi xalq o'zi yordam etadi. Ayy, siz minchattashna mana shunday qiziq hal bizning avulda bo'lgan isiylab ketaman, isiyli endi ol. Biz tege ideyasini olamiz da endi o'zimizcha o'zgartamiz, tege sahnada endi butun narsani ko'rsatarga yaramay. Shuni o'zgartamiz da, Yaraqlaştırabız, o'zgartamiz, buzabız, sazabız degandey. Yigitlar bizga шалтырату бар диләр. Әйдәгез кабул итеп алыйк. Хәерле көннәр, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Исәнмесез, Гүлзәташ. Исәнмесез, Мунчаташ егетләре. Без сезнең передачаны бик каты яратып карап барабыз. Егетләрне бигрәк тә яратабыз. Егетләр менә әйтегез әле. Сез Казанда, шәһәрләрдә генә Куячаксызмы концертларыгызны или авыл районнарга да чыгыра уйлыйсызмы? Безне дә антып бетермәгез авылда яшәүчеләрне. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Сау булашабыз. Кайсы яктан әйтеп өлгермәде? Әйе, кызганычка каршы. Без инде маркның башында ул балта чарча яклары инде
сабаяклары Традицион яклар. традицион. Андан соң безнең китә инде уртасында ул буга апас яклар инде март уртасы һәм инде март ахырында без Башкортстанга китәбез. Әмма мадаш яклары, Кукмара яклары була. Менә ул шул башы бит инде. Ну, традиция буенча безнең график инде ул һәр ел үзгәрмәй. Шул бер вакытта План буенча барасыз. Район үзәкләре, авыллар, алар тоже графиктан чит калмый. безнең дөресен әйткәндә Instagramга кереп, бөтен Мәгълүмат бар. мәгълүматларны шуннан белеп була инде. Егетләр аннан соң мунча ташы бит инде ул үзе белән татар халкына яңалык алып килде. Шунысын да әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә юмор юнәлешендә эшләүчеләребез барлыкка килә башлады. Менә конкурентлык куркытмыймы сезне? Юк, конкурент миңа үземә конкуренция теге куркытмый. Киресенчә, теге юморга күп кеше тотынса, ул үзеңә күрә ничектер тәҗрибәдә, мәсәлән, без күп артистлар белән аралашып торабыз, бер-беребезгә кайбер чакта күреп калабыз да инде видеоны, шалтыратып алабыз. Менә син шушы образыңны итеп кара әле. Монда җырлатып, бейтеп, шулай итеп кара. Ул бер-беребезгә ярдәм итүдә, ничектер теге үз өстендә эшләү. Юмор өлкәсенә күп кешенең тартылуы хәзер җиңеләйде дә бит әле теге төшердең, куйдың. Но тамашачыны теге көчләп үзеңә яраттырып булмый. Тамашачы яратса, ул сине күтәреп ала инде. Менә сез күзәтеп барасызмы, әйтик, юморга кагылышлы башка проектларны, шул вакытта татар КВН-ын Күзәтеп кенә баруыбыз түгел, катнашабыз да. Аллага шөкер, менә яшь коллективлар, КВН командалары безгә бик еш мөрәҗәгать итә, егетләр ярдәм итегез әле сценарий буенча дип. Без теге үзебез язгач булышырга тырышабыз яшьләргә дә. Аннары менә кайбер тапшыруларга чакыралар, йолдызлар белән номер ясарга, анда бу әйдә шаярт телегез турында бара. Анда катнашкач ничектер, чыннан да ниндидер заряд аласың. Яшьләрчә, дәртлечә таң киләчәктә эшләргә, омтылырга, ниндидер үсешләр, ниндидер яңалыклар табырга. Бик яхшы проект. Без Түбән Камадан, инде анда Түбән Камада яшь җырчылар, артистлар алып барыша белән берләп, яшәр төркеме дигән шу төркем барлыкка килде инде безнең. Сабан туйларга бер инде концерт булса, алар хәбәр итәләр, бергә җыелышабыз да, шунда бушка да эшлибез. Банда инде дөресен әйткәндә. Аннан соң бүгенге көндә сезне кабатлаучылар да бик күп. Шул әйтик, район, авыл сәхнәләрендә сезне бик күп кабатлыйлар, сезнең миниатюраларыгызны күрсәтәләр. Моңа карашыгыз нинди? Бу сезне борчыймы, әллә киресенчә сөйнәсезме? Без шатланабыз гына. Бу бит инде ничектер теге безгә олы игътибар. Аннары кайбер фотографияларны күрсәттеләр әйме. Күптән түгел генә булды безнең Башкортстанга барган күрсәтмәләр шунда инде. Кара ди, минем ирем син уйнады. Минем малай син уйнады. Дип фотоларны күрсәтә. Алар хәтта тавышларында китерәләр, йөзләрендә. Анда бик күп талант бит именно авылларда. Авылларда, гади теге район үзәкләрендә. Без алар безне кабатлауга шат кына. Интернеттан да сорыйлар бит инде язып. Менә зинһар шундый номерыгызны куяк. Музыкасын җибәрмәссезме икән әйтәләр. Без җибәрәбез аларга. Димәк, сез аларга ачык. Әйе. Ачык нишләп аларга каршы килергә? Ул бит инде аралашу, дуслашу. Әлбәттә. Аннан соң еш кына мондый сүзләр ишетергә туры килә. Татар юморы күбрәк рус телендәге мәзәкләрне тәрҗемә итү. Ничек уйлыйсыз, бу сүзләрдә хаклык бармы? Юк. Урыстан да алабыз инде дөресен әйткәндә. Мәзәкләр чынлыкта да. Бездә бүген көндә язучылар юк бит. Менә без үзебездә бик тилмерәбез язучылар алмагач, үзебез кайракта теге безнең сүзебез бар шундый күктән алып язабыз без дигән сүз. Инде кайракта үзебездә дә менә утырабыз, безнең бөтенебездә менә без инде дөресен әйткәндә теннисны стельне куябыз уртага. Аның теге сеткасын алып атабыз да, ул безнең стельгә әйләнә. Һәм шуны стель кырыенда утырып, һәрберебез теге сүзләр әйтә, шулай җыябыз инде без. Ундай мәзәктә керергә мөмкин. Нишләп татарның да мәзәге бар ул? Нишләп булмасын, шулай бит? Нишләп булмасын? Аннан соң еш кына юмор осталарын рус сүзләрен күп куллануда гаеплиләр. Сез бу фикер белән Без килешәсезме? түгел, монсы замана инде. Кайр вакытта без эшләп караган булды. Сәхнәдән әйтәсең, әйтик менә Чын татар сүзе белән. Чын татар сүзе белән. Тамаша җаңламый. Нинди сүз булды? Образга туры килсә, урыс сүзен куллану.
Образны ашу үшін. Жеңілгенә кереді ките һәм тамашачы да аның реакциясы башкача. Biz bit ondan sonra tege халык театрысыман бит. Biz bit. Гади халык Гади сөйлем, гади җырларында, кайбер җырларның теге авыр сүзләр кулланылса, бик теге тыңларга да оңайсыз. Гади сүз белән язылган шигырь, гади сүз белән эшләнгән җыр җиңелрәк барып чыга. Безнең миниатюраларда нәкъ шулай. Безнең тамашачыбыз да бит ул гади теге тырыш авыл халкы күбесенчә барыбыз да авылдан битен. Авылда туып үскән кешеләрдер син. Әйе. Егетләр, әйдәгез шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Безнең хәбәрчебез дә сезнең репетицияләрегездә булып кайтты. Әйдәгез, игътибар сюжетка. Күпләр татарда юмор юк дип тәнкыйди карашын белдерсә дә, Мунча ташы эстрада театры инде ничә дистә еллар дәвамында тулы заллар җыеп килүе факт булып кала бирә. Юмор бар ул, ләкин күп вакыт юморны һәр вакыт гаеплиләр, бездә итак астына төшү дип гаеплиләр. Безне дә бик күп шәйнәделәр инде. Итак астына төшәләр. Ул күп вакытта алай булмый ул. Дөрес түгел ул. Менә элек бузгалтер чыгарып күрсәтү, ул шуга зур ний ул. Ул вакытта интернетта юк, шуртта юк, аны күрсәтсәң биттең инде. Хәзер какой бузгалтерына хатыныгыз, әллә ниләр күрсәтәләр. Интернетта да, телевизорда да. Шуңа күрә безнең театр махсус шәхсән инде безнең театрда без алай итак астыларына төшәргә тырышмыйбыз. Әгәр дә без итак астына төшеп халыкка начар әйбер күрсәткән булса, 42 ел яшәми театр. Бүгенге көндә театр труппасында 12 кеше санала. Репетиция вакытын без дә күзәтә алдык. Күбрәк безгә шул юмор яратучылар йөриләр. Аңлап йөриләр. Аның нинди биеклектә икәнен белеп йөриләр. Юмор бар татарда. Бар һәм булачак ул. Менә юмор белән шөгыльләнүче махсус. Безнең Татарстанда бер генә театр менә безнең махсус эстрадный театр, эстрада театры. Без шул юмор белән генә, сатир белән шөгыльләнәбез. Мунча ташының Казандагы гастрольләре 10 көн дәвам итә. Казан тамашачысы һәр вакыттагыча бик җылы кабул итте диләр. Без дә заллары гел шулай тулы булсын дигән теләктә калабыз. Мәрәнкәй, йолдызлар шушыннан чыга инде. Быелгы тамашагыз Ялт дип атала. Менә әлеге исем элегрәк Казанда чыгып килүче Ялт сатира журналына бәйлеме? Әллә бөтенләй дә катнашы юкмы? Бу исемне безнең театрымыз тексты Гамилә Садулла уйлап тапты. Шунда да аңада бәйле бар, чөнки анда сатира юморы белән элекке вакытта депутатларны бик сүгергә яраткан бит безнең Габдулла Тукай. Шуннан да бар, аннан соң ялт. Бүгенге көндә бит шулай. Ялт итәсең бер авир бар, ялт итәсең юк уже. Шуңардан да инде бәйле дигәндәй. Менә әлеге исем астында нинди темалар күтәрелә? Наболевший дигән. Иң авырткан темалар. Юк, бүгенге көндә бик проблемаларны күрсәтергә тырышмыйбыз юмор аркылы. Элекке теге нык сатира белән әйтә торган миниатюралар бетте дисәң дә була, чөнки бүгенге көндә халык күбрәк жал итәргә килә инде. Без инде бер миниатюрны гына калдырабыз, башындагы миниатюрны шул ялткан итеп. Программа дәврендә ул ялт дигән безнең алып баручы белән бәйләнә инде. Ondan соң егетләр сезнең Instagram шелтәрегез турында да сөйләшеп үтәсем килә. Кайсыгыз аның өчен җаваплы? Бергәләп эшлисезме, әллә инде махсус кешегез бармы? Монда инде безнең Наил апа дигән Instagramны җитәкчесе бар. Пиар белгечегез бар? Әйе, бүгенге көндә сез беләсез инде ул сүзне. Шул утыра YouTube каналыбызда безнең дустыбыз, операторыбыз, монтажерыбыз Илнур утыра. Ул чөнки бик күп эшне Илнур. Ул безнең шундый җегет килә дә ул, давайте җегетләр эшләргә кирәк, эшләргә давай да. Без аңа җыйнабыз да инде төшерәбез дә видеолар. Шултырда Илнурны шизә. Эш күп монда дип. Монтаж. Шулай да бит инде әлеге юмор мәзәкләрне барыгыз бергә уйлыйсыз булып чыга. Менә Instagram өчен уйлау, шул вакытта сәхнә программасы өчен уйлау, ул сезгә авырлык китерә. Instagram белән сәхнә X2 бер.
Instagramga biz mene uylap taptığında qara kızık evri iştim biter. Телетизия Eyde çüremiz de Boya hazır. kiyimler. Kiyimlerini tabımızda çüremiz de Instagramga. Sahnede andı yumur bik barıp kilişip etmedi digende. Шулай да бит Instagram işinde ideyalar керек, ilham керек. Әйе, аңардан да теге заманнан чыгып калырга ярамый артка бер качан. Заман белән бер рәттә барга кирәк. Һәм инде әйтәм бит, икесен берләштергә ярамый бер качан да. Әлбәттә. Сәхнә белән Instagram Тырышабыз Instagram'dan da алып барырга, чөнки ул заманның талабы һәм идеяларга бигрәк тә менә безнең илгизебез бай, әнфисебез. Instagram. Яшьләрчә ничектер яңа караш белән барырга тырышабыз. Без YouTube'ны үзебезнең YouTube каналына күтәрә башладык бит. Менә без анда проектлар ясаган идек, бу концерт алмаган вакытта инде. Хәзер концертлар бар, әлегә чыгып булмый дигәндә, чөнки өйдә дә торган юк. Менә гастрольләр башлангач инде, әлбәттә инде җәйгә чыккач кабат дәвам итәбез YouTube каналыбызны. Алла берсә, Алла бирсә, әйе, фикерләр бар, идеялар күп дигәндәй. алга гына барасы. Әйе. Егетләр ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Башлагыз Рөстәм Рәдифович. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, барчагызга да бик зур сәлам. Без әле Казан шәһәрендә тагын берничә көн гастрольдәбез. Көтеп калабыз сезне үзебезнең тамашаларыбызда. Үзегезне саклагыз, исән-имин күрешергә насыйп булсын һәм һәр көнегезне елмаеп башлагыз. Инде һәр вакытта да шулай елмаеп күрешергә генә насыйп булсын бер-беребез белән. Инде безнең үзебезнең тамашаларыбызда көтеп калабыз, бергә булыйк, рәхәтләнеп, көлеп яшик. Егетләр, сезгә күңелле әңгәмә өчен ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Сезгә рәхмәт. Сезгә алга таба да халкыбызны сөендереп, көлдереп, иҗат итәргә насыйп булсын. Һәм әлбәттә инде юмор чишмәгез, юмор хисегез ташып торсын дигән теләктә калабыз. Мунча ташына бары тик уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә дә рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Елмаеп яшик.